ел таш яуғалар, яңғырға бар табабыз. Ике йөрәк кавышын, тик ел бите балаларым, кәрәк булган насип ярды, Мәскәү барып алабыз. Егетләр юл ярым, кызлар көтәген гаен, бардан тыла дөнья кыла, әйләндерә шарын. Бардан тыла дөнья кыла, әйләндерә шарын. Şerbeylenim dürtmeyiş, şerbeylenim dürtmeyiş. Her kim gele bu dünyala saf muhabbet bitteyiş. Enne gidirginneyim de enne gidirginneyim. Enne gidirginneyim de enne gidirginneyim. Mühabbetka ışanır, yaşayır parlı, yaşayır parlı. Enne gidirginneyim de enne gidirginneyim. Enne gidirginneyim de enne gidirginneyim. İki yürek kavuşun, tip Üfüge күндә киліне, келген хайран қалдырып қайтырға керек. Шуға хәзерләнгән солдаш булган дигән ясастары белән матур итеп уйнап сәләм. Бисмилла. Булды. Почти полный был теге үҙеге бүләк ковид вакытлары бит мәләкән сынып һәддәнә мәдәният министрлыгы дә министрыбыз Амина Евгения исеменә котлайын. Ошо матур спектакльләр белән алар һәбәт үзегездән тагын исән сезонда сагды. 2009 сезонда асагы бит 14-15 булай бит. Эргә һаулык сәламәтлек теләбез. Сәрва апайга, Зиннур устага монда бик матур язгыны койдыгыз бұл спектакль дейбіз. Язгыны матур спектакль койдыгыз. Барлығы хау сәлемет болып, матур етіп, шу сезондыла башлайық. Әмәләке мына әдірәк нидер бар. Біздің указ бар бетінде 4 октябрдан указ бар бетінде, шу указға ярашлы да эшләйбез. Барбызда бүтөбүздө уже привитли бетінде практически бүтөбүздө 25% бете. Шуга мен ойлайм бүгүнкү тамаша мына күрдүк, тамашасын сәкеде матур кабыл етті. Башка жерлерде да матур итеп кабыл еткен. Һәзерге һаулык сәламәтлек теләп, мына директорыбыз бетінде хәзер ИО приставка интеп, директор не вазифаһын нитәкләп, ма котлайбыз. Бик матур сагыл спектакль, мен ойлайм тамашасыга бик матур нидер. Айбадыр менә галешка ике генә тәкъдимемдә әйттем, тормышка ашырмаһа бәлки әйтмәм. Ашырмакта. Аны чисто не генә әйтәм. Һаулык, сәламәтлек, итен һаулыгы бергә булай. Рәхмәт. Иршат Шулашка рәхмәт. Академ театрының мына ошондай матур мөхәббәт янаһында, шундай матур тамаша башлай бердек үтендә. Рәхмәт. Олар безгә һәр вакыт ярдәм итәләр, зур рәхмәт. Зугыштар һезгә. Салаваттар. Молодцы. Әйдәгез бергәләп фото. Фото. Фото чек. Әйләндерә шарын.